Туктаптыр. Сабыр, эй güzel мизгел. Син лифтка алай дип әйтә күрмә. Хәерле. Карале Нолик, шәпме? Сине ачуланмаслармы? Нигә? Әти миңа фотоаппаратын кулланып торырга үзе рөхсәт итте. Юк, сүрәт турында әйтәм. Үзләрен качып кына төшергәнеңне әтиәнең ошатыр микән? Аның каравы сүрәттен инде. Син ДимДимыч папарацци кебек инде. Папарацци? Һәрбер сүрәт өчен миллионнар алучымы? Инде үзләренең фотоаппаратчыларына башка аларны берни дә борчымый. Фотоаппаратның ничек эшләвен беләсезме? Сез менә мәсәлән табигать күренешен төшерәсез ди. Андагы яктылык пыяла күз, ягъни объектив аша фотоаппаратның эченә эләгә. Бу чакта зур тышкы яктагы сүрәт кечкенә эчке сүрәткә үрелә. Шул сүрәтне фотоаппарат яктылыкка сизгер махсус электрон җайланмага, ягъни матрицага язып бара. Шылт, фотосүрәт әзер. Бик шәп фикер. Ошый. Мин папарацци булачакмын. Син бит вәгъдә бирдең. Нинди? Безне төшерергә ярамый. Без бит сер. Ярар да, аннары бетерермен. ДимДимыч, кирәкми. Барыбер төшерәм мин сезне. Нолик, йөгердек. Эләктерәм мин сезне хәзер. Эләктегезме? Гаҗәеп яңалык, аждаһа һәм курбаннар. ДимДимыч, ярдәм ит! Ул ярдәм итмәс, ул бит папарацци. Әйе, булды. Бу минем иң яхшы фотосүрәтем. Бу нинди шау-шу? Шәп, тикә! Беренче фотоаппаратларны якынча 200 ел элек уйлап тапканнар. Алар бик әкрен эшләгән. Бер портрет ясар өчен селкенмичә сәгать буе утырырга мәҗбүр булганнар. Соңра фототасма уйлап чыгардылар. Аның белән минутына 1 сүрәт төшерергә була иде. Тасмада барда алды артка килеп чыга иде. Кара ак булып, ак кара булып. Тасмадан сүрәтне кәгазьгә күчергәч кенә ул дөресләнә иде. Хәзер цифрлы камераларга төшерәләр. Аларда тасма юк. Төшерелгән сүрәтне шундук экранда күреп була. Ошамады икән, бузасында яңа төшерәсең. Әйе, хәзер инде кесә телефоннарында да фотосүрәт ясау мөмкинлеге бар. Синка, Нолик, кайдасыз? Үпкәләмәгез инде. Мин сезне бүтән төшермим. Чыгыгыз инде. Без бит дуслар. Синең дусларыңны эт ошы язды. Кичергез мине. Фотоларны карыйсыгыз киләме? Күрсәт. Монда да без юк, монда да. Син, папарацци. Сабыр итегез. Соңгы кадрда сез булырга тиеш. Минем истә бит. Менә. Якын айтабыз. Ничек инде? Бу мөмкин түгел. Мөмкин. Ни арада сез шүрепкә үрелеп өлгердегез? Син тимәгә баскан арада. Без куркудан беләсеңме ничек тисе үреләбез? Авызыңны ачып калдыңмы? Папарацци. Җәмәгать, ишеттегезме? ДимДимыч папарацци. Мин алай бүтән үртәмәгез инде. Ярый, әгәр бу сүрәтләрнең барсын да битерсәң. Ярый, битерәм.
Нәрсә, монысын да бетериммени? Аны калдырсаң да ярый. Ул миңа ошый. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле